Все. Без Бакый Урманче исемендәге премиягә багышланган матбугат конференциясенә җыелдык һәм безнең пресс-конференция ике дәүләт телендә барачак. Премия Министерства культуры имени Баки Урманче в области изобразительного декоративно-прикладного искусства и искусствоведения в 2002 году. И я представляю наших гостей. Дамир Данилович Натфулин, заместитель министра культуры Республики Татарстан, Гузель Фадовна Валиева-Сулейманова, главный научный сотрудник Института истории имени Шигабудина Марджани Академии наук Республики Татарстан, и Розалия Миргалимовна Нургалиева, директор Государственного музея изобразительных искусств Татарстана. Беренче сүзне, Дамир Данилович, сезгә бирик. Сез бу премиянең, конкурсның тарихы белән таныштырып китсәгез иде һәм быелгы үзенчәлекләре белән, мөмкин булса. Хәерле көн, мөхтәрәм пресс-конференциядә катнашучылар. Быел безнең үзенчәлекле ел, сынлы сәнгать юнәлешендә дә үзенчәлекле ел, чөнки быел без безнең Бакый Урманче, безнең һөнәри сынлы сәнгатькә нигез салган шәхес, шәхеснең 105, 125 еллыгын үткәрәбез. Һәм шул тарафында быел үткәрә торган бәйге ул да үзенчәлекле булып китте. Чөнки без бу бәйгене 2003 елдан башлап үткәрә башладык. Аны элек декабрь аенда игълан иткәннәр һәм туган көнендә 23 февральдә җиңүчеләрне игълан иткәннәр. Ләкин быел юбилей ел буларак без игълан иттек бәйгенең башлавын 23 февраль туган көнендә. 2 ай дәверендә без халыктан заявкаларны алабыз, безнең теләүчеләрдән. Һәм аннан соң инде жюри әгъзалары утырып, киңәшеп һәм күргәзмә үткәреп, шул бәйгене матур итеп үткәрәбез. Әйтәсем, әйтәсем килә, бу бәйге ул республика күләмендәге бәйге, чөнки безнең иң беренче булып республикада ул Габдулла Тукай премиясе һәм икенче урында булып төрле сәнгать юнәлешендә премияләр. Ул Державин премиясе, Илһам Шакиров премиясе, Баки Идрис Чурманчы премиясе, Муса Җәлил премиясе. Ул менә шул мәдәнияттәге төп тармакларда бер рәттән бер дәрәҗәле премияләр республика күләме. Һәм аларның, мәсәлән, Бәки Идрисович Урманчының җиңү, һәр номинацияндә җиңү суммасын быел без арттырдык һәм ул 200 меңгә хәтле булып исәпләнә. Димәк, биш номинациядә һәр, һәр премия, һәр җиңүче 200 мең сум акча ала. Ләкин шул ук вакытта әйтергә кирәк, бу премиянең, бу бәйгенең максаты акчада гына түгел, ансы да бар һәрхәлдә. Ләкин белергә кирәк, чөнки дөрестән дә менә шул күләмле премия ул республика күләмендә һәм ул горурлык та булырга тиеш катнашучыларга да һәм җиңүчеләргә дә. Чөнки төрле вакытта, 2003 нче елдан башлап, бу премияне бик күп безнең бөек шәхесләребез, шәхесләребез ия булды бу премиягә. Менә кыскача шул. Мин барлык катнашучыларга монда Казанда гына, республикада яшәүче генә түгел, бүтән төбәкләрдә дә, мәсәлән, безнең бар иде мисаллар, узган премиядә Ижәүдән булган җиңүче булды. Әйтәсем килә, ул менә регламент буенча ул ачык премия һәм төрле төбәкләрдә яшәүче рәссамнар бу бәйгедә катнаша ала. Рәхмәт. Рәхмәт. Розалия Миргалимовна, расскажите, пожалуйста, вот как оценивается художниками, скульпторами данная премия и вот какие бонусы дает данная премия, вот кроме денежной составляющей, как они сами вот это оценивают? Ну, как уж сказал Дамир Данилович, да, что это, да, что это, ну, как бы вторая по значимости премия в Республике Татарстан. И, конечно, если ты являешься лауреатом премии Баки Идриса Чурманче, Нельзя сказать, что для тебя открываются как бы все дороги для того, чтобы продавать свои произведения, но в национальной нашей культуре ты являешься знаковым, конечно, художником. И хотелось бы, конечно, говорить о том, что вот Баки Идрисович Урманче, он был вхож или работал в разных жанрах. Это был совершенно потрясающий художник, который раскрывал тему советского, конечно, искусства, да, у нас и в республике, и вообще по всей СССР. И он был мастер и скульптуры. Потрясающие графические его листы, причем целыми сериями они выходили у него там, связанные с теми или иными темами. Замечательная совершенно керамика, которую он преподавал и в училище, и был инициатором восстановления татарской керамики. Все, что, конечно, театральное искусство, это воссоздание костюмов, создание костюмов на татарские спектакли. И надо понимать, что мне бы просто хотелось, чтобы эта премия звучала как национальная премия. Вот вы знаете, что в Англии, например, есть премия Тернера, это, ну, наш Айвазовский. И если смотришь последних номинантов, да, и просто диву даешься. То есть выигрывает художник, который, когда заходишь в зал, чтобы посмотреть его искусство, лампочка висит, она включается и выключается. Что это? А это вот искусство, когда лампочка включается, есть, а когда ее нет, то она как бы выключается. Вы понимаете? То есть, конечно, традиции, которые у нас набраны, база такая национальная, не только Баки Идрисовичем Урманче и другими художниками, хотелось бы, чтобы реалистическое искусство, чтобы декоративно-прикладное, чтобы скульптура, она, конечно, базировалась на классических каких-то элементах, но при этом очень хочется, чтобы и молодые художники принимали участие. Это, конечно, на мой взгляд, это не концептуальное искусство, а это все-таки искусство, которое говорит о нашем народе, о наших традициях, о нашем искусстве, о нашем крае. Ну вот, понятно, конечно, должны быть реалии. Если мы в этом году делаем выставку к столетию СССР, то в нашем собрании, вы себе представить не можете, колоссальное количество произведений знаменитых художников, которые, я не могу сказать, что воспевали, они как бы олицетворяли нашу культуру, наш народ, наши традиции, нашу жизнь. И вот сейчас хотелось бы, чтобы вот за этот отрезок времени, за 21 год, за 21 век, чтобы вот это отражение жизни нашего народа, оно, как говорится, тоже оставило след в наших собраниях. Вот это вот очень важно. Ну и очень хочется, чтобы молодые принимали участие. Очень хочется. Розалия Миргалимовна, вот назовите немного некоторых победителей в разных годы. Разные годы. Ну вот, кстати сказать, в искусствознании меня, может быть, Валеева Сулейманова поддержит. В те годы, когда Баки Идрисович Урманче приехал к нам в Казань, и Новицкий Анатолий Иванович, наш искусствовед, выпустил совершенно замечательный первый альбом, первый, посвященный творчеству Баки Идрисовича Урманче. Это замечательная совершенно книга, которая является базовой, и были собраны произведения не только которые у нас находятся в нашем музее, их было достаточно мало в то время, но и собраны по разным местам, в том числе и из семьи. Лауреат премии Урманче. Есть потрясающая совершенно художница, это Хасьянова Фрида, которая получила за свою графику «Татарская народная сказка», которая была издана на многих языках. Иллюстрации, которые отражают богатейший совершенно пласт культуры, национальной нашей культуры. И в то же время очень привлекательный с точки зрения, ну, как бы художественного начала. Ну и многие другие. В последнее время я могу сказать, что почему, собственно, Дамир Данилович, может, меня поддержит, были приостановлены вот эти премии, потому что, ну, Собственно, вот чего не хочется в этот раз, чтобы давали только потому, что ты участник, да, а за значительный вклад, за потрясающие работы, которые могли бы войти в фонды музеев, Национального музея, музея, Государственного музея изобразительных искусств, фонды, и могли бы быть, ну, такими жемчужинами, отражающими жизнь нашего народа, и не только жизнь, и ну, как искусство, природу, портреты. Вы знаете, что Баки Идрисович Урманче был потрясающим портретистом. Сейчас очень мало портретистов, и вот эта премия, она должна инициировать художников на создание в различных видах искусства замечательные произведения. Рәхмәт. Гүзәл Флатовна, менә жюриның нинди критерийлары бәяләү вакытында, шул хакта әйтеп китә алмассыз микән? Безнең жюри әле эшләмәде, ләкин менә бу бәйгенең аның үз теге таләпләре бар. Алар кәгазьдә язылган һәм безнең культура министрлыгы белән кабул ителгән, һәм инде шул таләпләргә без карап шул бәяләргә тиешбез. Ләкин менә минем төп максатны әйтәсем килә. Бу бәйгедә милли үзенчәлекле әсәрләр булырга тиеш. Чөнки Бакый ага ул бит безнең милли рәссам һәм татар сәнгатенә нигез салган рәссам. Ул беренче теге мөселман сәнгатеннән, мөселман диненнән киткән таләпләрдән һәм кешене сурәтли башлаган үзенең әсәрләрендә. Шуңар күрә инде менә ул безнең милли сәнгатьне үстереп, теге Европа һәм дөнья күләмендә таныта. Шуңар күрә менә без дә шундый бер максат куябыз, ул хәзерге көн сәнгать булсын әсәрләр, хәзерге көн сәнгатькә таләпләргә җавап бирсеннәр һәм инде милли образларда, милли формаларда булсын. Монда ике яклы шундый максат. Бер яктан бүгенге көн һәм икенче яктан безнең милли сәнгатьне үстерергә тиешләр бу әсәрләр. Менә безнең сәнгать ул бик үзенчәлекле һәм 20 гасырдан 20 гасырга хәтле безнең бик бай мирасыбыз бар сәнгать өлкәсендә. Менә бу сынлы сәнгать инде ул күбрәк 20 гасырга карый. Менә хәзер 21 гасырда үсеш ала. Ләкин менә Розалина Миргалимовна әйтеп, Розалия Миргалимовна әйтеп куйды инде, менә хәзерге модернистик сәнгать ул ничектер менә бүгенге тормыштан икенче якка китә. Ул күбрәк теге рәссамның үзенең эчке дөньясын яктырта. Бакый ага һәм икенче рәссамлар, алар бит менә без тышкы дөньяны, халыкның тормышын күрсәттеләр, табигатьне. Ә менә хәзерге көндәге яшь рәссамнар модернистик формаларда эшли торган, алар күбрәк үзенең эчке дөньясын теге картиналарга салып куялар. Менә монда ниндидер бер менә компромисс шундый кирәк. Рәссам үзенең теге талантын да күрсәтергә тиеш. Һәм шул ук вакытта безнең милли тормышны да яктыртырга тиеш. Менә ул проблема. Проблема, һәм менә безнең жюри менә бу проблеманы хәл итеп, дөрес юлга, дөрес юнәлешне табырга тиеш. Мин шулай дип уйлыйм. Аннары менә анда бит төрле номинацияләр бар. Накыш номинациясе, скульптура, рәсем сәнгате һәм гамәли көнкүреш сәнгать. Менә гамәли көнкүреш сәнгатенә килгәндә инде анда иң беренче максат, беренче таләп ул милли традицияләргә карарга тиеш, милли традицияләрне дәвам итәргә тиеш. Менә бу критерий безнең, мин уйлыйм, беренчеләрдән булыр, менә бу номинацияне караганда. Инде менә сәнгать белеменә килгәндә, монда да без бит теге Татарстан сәнгатен өйрәнүчеләрнең әсәрләрен алырбыз дип уйлыйм инде. Менә без Бакый ага ул бит безнең татар дөньясына карый. Һәм инде менә ул Татарстан Республикада сәнгать белгечләре. Аннары Башкортстаннан да булырга мөмкин, чөнки Башкортстанда бик күп татар рәссамнары эшли. Һәм аларның иҗатларын яктырту ягыннан китапларны да без карый алабыз дип уйлыйм инде мин шулай. Мәскәүдә дә бар татар рәссамнары. Безнең Урта Азия республикаларында күп эшли татар рәссамнары һәм анда тарих та бик бай, татар сәнгатенең үсеше үсеше яктырта торган. Шуңар күрә инде менә бу өлкәдә, мин уйлыйм, безнең теге географик географик грани границалар алар чикләр, географик чикләр алар тарай, без тарайтмыйбыз Татарстан гына. Ләкин менә бөтен җирдә эшләгән татар сәнгать сәнгатьчеләре турында, рәссамнары турында китаплар булса, без аларны кабул итәбез, кабул итә алабыз дип уйлыйм. Рәхмәт. Сораулар бармы? Менә бу конкурска килгән эшләрне каян карап була? Аны сез халыкка күрсәтәсезме, халык катнаша аламы? Ничек була аның тәртибе? Без аны узган елда эшләшәбездер дә. Ул иң беренчедән күргәзмә була бөтен катнашучылар арасында һәм соңыннан инде, мин уйлыйм, бу күргәзмәне һәр теләгән кеше күрә алачак. Ләкин безнең соңгы сүз ул барыбер жюри әгъзалары артында булачак. Мәсәлән, Тукай премиясен алганда, анда бит сынлы сәнгать юнәлешендә катнашучылар, алар мәҗбүри рәвештә күргәзмә үткәрәләр үзебез үзенең эшләр буенча. Һәм мин уйлыйм, монда да шулай итеп эшләячәкбез. Ә күргәзмә ул конкурсның нәтиҗәсе булганмы? Нәтиҗәсе түгел, ә менә конкурста катнашучылардан эшләрне, бөтен эшләр дип әйтеп булмый, ләкин алардан эшләрне, кайбер эшләрне сайлап, күргәзмә булачак. Тукай премиясе вакытында бит менә ниндидер мәкаләләр, алар шулай ук теге исәпкә алына кебек. Монда да шулай, шундый ук критерий бар. Тукай премиясендә ул мәҗбүри рәвештә менә сынлы сынлы сәнгатькә кем катнаша, ул үзенең персональ күргәзмә, җитди, мөстәкыйль күргәзмә ясарга тиеш, иң беренчедән. Менә шулай. Гадәттә ничә катнашучы була? Сколько? Ничә катнашучы була? 17нче елда безнең 800гә якын, 80, 80, 90 шул шул күләмендә. Менә монда катнашу өчен рәссам ул яңа әсәр иҗат итәргә тиешме? Әгәр дә аны менә бер 10-15 ел дип ясап куйган рәсемне дә китерә аламы? Ничек аның тәртипләре? Иң беренчедән әйтеп китәсем килә, без 2009 нчы елда бу премиянең шартларын үзгәрттек һәм ул ике елга бер тапкыр үткәрелә. Шул аның максаты инде иде инде ул менә премиясенең дәрәҗәсен арттыру, чөнки менә ел саен үткәргәндә, мин уйлыйм һәм жюри әгъзалары уйлаганча, яхшырак, затлырак аны ике елга бер үткәрсәк, шул дәрәҗә ягыннан. Һәм сезнең сорауга килгәндә, Өч ел. Өч ел. Сорауны кабатласагыз иде. Менә кайсыбер рәссамнарның, аларның гомер буе ясаган рәсемнәре сакланып килә, шулай бит? А, әйе, шартлар буенча соңгы өч ел, өч ел дәверендә ясалган эшләр булырга тиеш. Сораулар бармы тагын? Менә рәссамнарга, скульпторларга тагын менә бу премиядән тыш нинди теге иҗади бәйгеләр, башка бармы нәрсәдер, я әллә бу бердәнберме алар өчен? Ну, иң беренчедән, ел саен Мәдәният министрлыгы бюджетында 2 миллионга якын якын сумма карала һәм бу сумма министерство каршысында эксперт совет шул ике тапкыр бер елга эшләрне карап, музейлар фондына, ничек әйтим инде, шундый сатып алу, сатып алу, сатып ала инде. Ләкин шул ук вакытта безнең, мәсәлән, быел ислам динен кабул итү 1100 еллыгына багышлап инде кабул ителде. шундый зур бәйге булачак, ләкин ул сынлы сәнгать юнәлешендә генә түгел, ул бөтен юнәлешләргә караганда акча инде бүленгән, ул 9 миллион 800 мең, һәм мин уйлыйм, бер-ике бер-ике айдан соң шул шартлар билгеле булачак, һәм без быел бу бәйгене дә үткәрәчәкбез. Ә менә Бакый Урманче белән бәйле тагын берәр төрле чаралар бармы Татарстанда? Әлбәттә, быел безнең иң беренчедән музей изобразительных искусств, алар инде, ничек инде әйтим, төп оештыручылар булачаклар. Безнең туган көнендә, 23 февральдә зур чара узды музейда. Һәм тагын быел күргәзмәләрдән башка тагын чаралар булачак. Ну, я могу добавить, что к юбилею Баки Идрисовича Урманче у нас серия мероприятий в нашем музее, как Дамир Данилович сказал. Ну, для детей продумали и очень успешно провели квест, да, по картинам. Если вы у нас были на выставке Баки Идрисовича Урманченың өченче этажда, Хәзинәдә, она обновлена, эта выставка. Мы туда разместили, наконец-то, вы знаете, что нам семьей были переданы очень хорошие архивные материалы, очень большие. И в течение 5 лет у нас работал сотрудник, арабист, потому что Урманче писал арабским шрифтом, и это было, конечно, очень сложно для нас, и мы пригласили специально сотрудника, взяли к себе, и он практически протестировал весь этот материал, и все разложено по папкам, по темам, и первый материал, который вот с помощью, конечно, Министерства культуры мы будем издавать, это «Путешествие Ибн Фадлана», которое было написано, переписано рукой Урманче с его комментариями. Это очень интересный материал, это как бы его видение. Вот если мы говорим, например, о том, как художник сегодня должен работать, вот не просто, например, приезд Ибн Фадлана, да, как многие художники обращаются к этой теме, но для того, чтобы написать это произведение, ты должен прочитать это произведение. Приезд Ибн Фадлана в Булгары. Вот что и мы увидели реально у Баки Идрисовича Урманче. Он прочитал, у него есть свои комментарии, причем очень интересные. Картину написал. И он написал по вот его исследованиям личным, да, он написал, конечно, картину. Я к тому, что, конечно, очень хотелось бы, чтобы, если были бы какие-то жанровые, и, кстати, у нас сейчас вот художники собираются в такое, консолидируют усилия для того, чтобы создавать реалистическое искусство и создавать, я не говорю, что там, допустим, какие-то пафосные вещи, а реальные жизненные ситуации, которые у нас в стране, лучшие страницы нашей страны, да, может быть, и не совсем лучшие, но, по крайней мере, вот мне очень нравится современный художник Хузин Рустам написал к войне, к прошлому году, целую серию произведений, связанных с войной. Причем это такие реалистические портреты, именно детские портреты. Дети войны – это тема очень хорошо написана в литературе, но в художественном изобразительном искусстве она практически неисчерпаема. И опять же, возвращаясь к приезду Ибн Фадлана, да, ну почему бы не просмотреть и не проиллюстрировать вообще всю эту, ну, как бы, всю эту рукопись. И, кстати сказать, вот мы посмотрели в свое время, тот же художники русские, им давали задание, кстати, да, и написать картину на тему «Приезд Ибн Фадлана», да, в Булгары. И что мы видим? Мы видим то, что, собственно, ну, есть такая известная картина, это смерть Уруса на булгарской там территории, да, то есть это своя совершенно трактовка. Безнең рәссамнар аларга мөмкин как бы другую иллюстрацию сделать этого произведения. Хотя, я вот еще раз говорю, да, что не только татары, конечно, должны принимать участие в этом конкурсе. Это должны принимать вот такие искусствоведы, как Новицкий, который глубоко изучал и любил национальное искусство. При этом он занимался, меня поддержат мои коллеги, да, он занимался исследованиями бубнового балета, например, или авангарда. Да. Ну, то есть это был разносторонний человек. И в этом году, кстати, у него юбилей, мы будем обязательно вспоминать его, это будет День памяти. Очень много о нем воспоминаний, очень много рукописей его в наших архивах. И, вот, и конечно, я завершаю, да, что мы перевели потрясающие стихи Баки Дрисовича Урманче. Это такой художник, который был и графиком, и театральным искусством занимался, и живописцем, и скульптором, и при этом он был каллиграфом. И у него есть известные каллиграфии, которые хранятся в нашем музее. Да? Шамаили. Шамаили, да, Шамаили, которые он изучал, он народный Шамаиль изучал. И вот он такой разносторонний, при этом он был философ, он писал об искусстве, он писал о музыке. Он был дружен вообще как бы со всеми деятелями культуры того времени Республики Татарстан. И это вот, знаете, это я к тому, что наши художники должны брать пример, конечно, с таких личностей, как Борис Баки Дрисович Урманче. А я? Ну, ничек? Әйтте бит Дамир Данилович. Юк. Менә Тукай премиясе ике тапкыр. Дважды лауреат главный. Да. Да, ну, наверное, это делается для того, чтобы инициировать как бы наше искусство, да, к продвижению каких-то лучших вещей. Вот, кстати, в этом году, Дамир Данилович, с вашей подачи, да, мы делаем выставку «Война и мир». Да? «Война и мир» — это выставка, ну, как бы наших современных художников, в том числе вот и Абдуллина, да, нашего соотечественника, который живет в Петербурге. Но это настолько глубокие произведения о войне или о последствиях войны, Великой Отечественной войны. Это настолько замечательные по технологиям и техникам. Там есть и мозаика, там есть и графика, там есть и акварель. И, конечно, масштабные полотна, это 5 метров на 4. Это, чтобы заполнить это пространство художнику, вы же понимаете, да, это дорогого стоит и очень много усилий, и как бы и мысли надо изложить вот в таком пространстве полотна. Хотелось бы, конечно, чтобы Дамир Данилович Гузель, чтобы полотна были значительные. Вы знаете, художник перестал работать в больших масштабах. Мы даже иногда вот делаем, когда какой-то другой конкурс, да, ну, например, графический, мы говорим метр на метр, да, не получается метр на метр. Вот хотелось бы на такие масштабы, чтобы переходили художники. Ну, вот сейчас мы действительно вот переходим, коллеги лучше знают, раньше в советское время была система заказов. То есть сперва утверждался эскиз, когда речь шла действительно о монументальных полотнах, поскольку они очень энерго- и ресурсозатратны, художник очень много тратится. И поэтому была система, когда комиссия делался отбор по эскизу, оплачивалось авансирование, да, в рамках 30%, например, и уже он знал точно, что его работу, ее ведут эксперты, рекомендуют ему, поправляют где-то, и в конечном итоге эта работа становится действительно значимой и становится достойной для пополнения фондов. Например, мы эту практику повторили на конкурс к столетию ТССР, когда вот тоже действительно делали предзаказ, то есть рассматриваются эскизы, и уже после этого делается основная работа. Сделали работу над ошибками, и вот в этом году, вот то, что я говорил, 9 700 000 выделено для как раз в том числе пополнения музейного фонда. Это не все на современное изобразительное искусство, это будет по всем направлениям, там есть литературная номинация, в данный момент положение разрабатывается, но сама система, она останется так же. То есть отбирается работа, делается авансирование, и это все, ну, как раз направлено на то, вот то, что Розалия Нургалиевна говорит, для того, чтобы работы были действительно знаковые, значимые, чтобы они отражали эпоху и были достойными своего времени. Ну, андый эшләр безнең хөкүмәт заказчик кына булса. Чөнки хәзер рәссамнарның алар бит күбрәк теге шәхси заказлар белән эшли һәм үзләренең теге әсәрләрен сатырга тырышалар. Ул бик читен безнең республикада, Казанда. Чөнки әле безнең теге арт-рынок шундый киң таралмаган. Шуңар күрә менә шундый читенлекләр бар. Һәм менә хөкүмәт инде элеккегечә, менә элек бит безнең рәссамнар дәүләт заказы белән эшләгәннәр. Хәзер менә шул системага ниндидер кире кайту бара. Менә нинди дәрәҗәдә инде менә бу булышыр, безнең рәссамнарга, ничек алар менә шул теге зур күләмле әсәрләр иҗат итерләр. Ул инде киләчәктә безгә күрсәтер. Рәхмәт. Сораулар бармы? Рузалия Миргалимовна, вот Бакый Урманчының хезмәтләре кайларда саклана? Менә аның теге эзләнә торган, югалган кебек хезмәтләре юкмы? Это очень хорошая тема, потому что вот мы в свое время думали, что выпустили альбом raisonné, то есть все, что есть, было создано Баки Идрисовичем, вот в этом альбоме. Но сейчас к нам уже приходит как бы информация о том, что очень большой объем, конечно, в Казахстане, неисследований, в Узбекистане. И вот издание этого альбома является как бы, появилось как бы толчком для работы местных искусствоведов, вот, творчества Баки Идрисовича Урманче. И вот мы недавно общались с консулом Казахстана, и Казахстан очень заинтересован в том, чтобы вот какой-то сделать объединенный проект, да, связанный с именем Баки Идрисовича Урманче. Вы знаете, в Казахстане, в Узбекистане очень много Баки Идрисович создал скульптуры, причем в разных городах республик. И они как бы тоже не исследованы. Очень большой архив театрального его искусства, потому что, например, в Узбекистане он приехал, и его приняли в театр, ну, в театр в национальный, и он там работал как художник. И вот эта вот часть, она абсолютно не исследована. Погибли эти работы, или они где-то в архивах Узбекистана, да? Это тоже очень важно, потому что если вы посмотрите его творчество театрального искусства, да, оно вот буквально, все его костюмы, все его интерьеры, они буквально звуковые, озвученные, они поющие, они настолько глубоко погруженные в культуру этого народа, да, ну, в частности, вот нашего татарского, и есть несколько вещей казахского. Это, вы знаете, просто диву даешься. Человек, Баки Идрисович, просто жил искусством вот и маленьких этих национальностей, и своего народа, в отрыве от нашего народа. А когда приехал сюда, конечно, полностью погрузился в искусство и создал здесь много вещей, да, которые сейчас у нас в нашем хранилище и в постоянно действующей экспозиции. И, конечно, очень хочется, чтобы, наверное, в его родных местах появился достойный, да, коллеги, музей, чтобы где-то такие вот, ну, отголоски его творчества оказались и в Буинском районе, да, чтобы был музей достойный, в других местах. Ну, да. Я думаю, что вот тот музей, хәзерге көндәге Бакый Идрисовичның музее Казанда, ул аның дәрәҗәсе анда югары түгел хәзерге көндә. Менә кем ул музейда булганы бар, анда күрер иде, ничек экспозиция эшләнгән, ул теге яхшы акыл куеп эшләнмәгән экспозиция. Аннары анда теге экспонатлар ниндидер теге начар дәрәҗәдә саклана. Һәм ул музей теге клуб шикелле күренә. Менә теге югары дәрәҗәдәге сәнгать музее түгел, ә ниндидер менә теге менә клубтагы музей шикелле. Һәм менә бу темага минемчә ниндидер бер сөйләшү үткәрергә кирәк. Һәм ул музейны я инде менә безнең сынлы сәнгать музеена теркәргә, я инде аны шул теге үзгәртеп ничектер хәзерге көндәге музейларның дәрәҗәсенә китерергә ул музейны. Менә ул шәхси теге квартир-музей дип атала, анда Бакый ага тормаган инде, ләкин ул музей белән кызыксыну бик зур. Менә чит илләрдән татарлар киләләр, чит шәһәрләрдән шул музейга барып, аларның теге алар бик канәгать булмый менә шундый музей белән. Ул хәзерге көн дәрәҗәсенә туры килми. Менә минемчә, ничектер безнең хөкүмәтнең һәм безнең мәдәният министрлыгы бәлки бергә уйлап, ничектер ул музейны рәткә кертергә кирәк иде дип уйлыйм. Ну, Дамир Данилович, я думаю, что, может быть, нас объединить надо, я имею в виду какой-то разговор нужен. Сообщество, которое работает. Нет, здесь, конечно, есть о чем говорить, да. Просто это да, не тема сегодняшнего разговора. Ну, я к тому, что мы и помочь ведь можем. Да. Потому что есть вопросы и по музею, который в Кульчеркине находится, в Буинском районе, его тоже нужно приводить порядок, в порядок, да, который на родине. Ну, а это ведь знаковое очень место. Да. Да, да. То есть работы еще много. Эшләргә кирәк. Рәхмәт. Розалия Миргалимовна, тагын бер сорау бирәм. Вот у нас же год цифровизации. В каком-то формате вы не предполагаете, вот, например, представить народу, любителям искусства труды Баки Урманче? Ну, да, мы собираемся это делать, действительно. Но это очень большая работа. Просто у нас есть лекторий, который можно увидеть онлайн. Но я думаю, что как бы, у нас, во-первых, все наши каталоги, все издания, они у нас на сайте и в соцсетях выставлены. То есть любой, кто захочет изучать творчество Баки Идрисовича Урманче и не только, тех художников, которых мы издавали, Дамир Данилович, с вами, да, есть возможность получить эту информацию, ее снять, ей воспользоваться. То есть это совершенно таким образом. Но лучше приходите в музей. Рәхмәт. Әйтәсе фикерләр ни? Монысы тәмамлыйбыз матбугат конференциясен. Зур рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт. Вот вашу библиотеку, да? Татар-информ, пожалуйста. Спасибо большое. Рәхмәт.